котлау сәламебез дә Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Татар Сайман авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Наҗия Әхмәтовна Ульбекова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Гөлфия, улы Илдар, кияве Рамил, килене Гүзәл, оныклары Эмилия, Элина, Салават, Азалия, Айдар һәм Ләйсән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер бала адашкач сораганнар: "Синең әниең кем соң?" дип. "Иң гүзәл кеше минем әнием" дип җавап биргән бала. Без балалары өчен иң гүзәл, сабыр, акыллы, тәвәккәл кеше ул әниебез Наҗия Әхмәтовна. Әниебез безнең уникаль шәхес. Аның күңеле шул кадәр матур, акыл зиһене сыкландырырлык. Аның холкына да таң калырсың. Моңа туган авылы Татар Сайман авылының табигате тәэсир иткәндер. Без аңа сыкланып, аннан бары үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, оныкларыңа кадерле дәвани. Тормышыбызга ямь истәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа, әни. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар кунак булып җирдә йөрергә. Безнең күңелләрне куандырып, алда әнкәй матур тор әле. Якты маягыбыз булып балкып, җылы кояшыбыз бул әле. Тәрәзәләрдә утлар балкып янсын, гөрләп торсын иде нигезебез. Сагынып көтсен иде безне Газизәни, өзелеп көтсен Газизәниебез. Хөрмәтле Наҗия Әхмәтовна, чын күңелдән бар теләкләргә кушылып, без сезнең хөрмәткә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән,
булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган